кич, хөрмәтле дуслар! Мин Ләйсән Гимаева сезне кайнар сәламлим. Безнең команда бер атна буе армый-талмый сезнең өчен татар эстрадасы йолдызлары турында яңалыклар туплады. Ә мин инде аларны сезгә түкми-чәчми җиткерергә тырышырмын. Эфирда шоу-без тапшыруы һәм без башлыйбыз. Беренче яңалык Азалия Зиннәтнең дошманнарына кисәтү булсын. Сезгә белдерергә ашыгам. Җырчы кыз мылтыктан ата белә. Азалияне мылтыктан атырга әтисе өйрәткән. Җырчының гаиләсендә бер гадәт бар, бергәләшеп ауга йөриләр. Быел да Азалия ял көннәрендә туганнары белән көзге ауга барган. Әтисе, әнисе һәм яраткан абыйсы белән табигать кочагында, кыр үрдәкләрен күзәтеп, бер-берсе белән аралашып, рәхәтләнеп вакыт уздырганнар. Бу гадәти булган вакыйгада Азалиягә иң ошаганы табигать кочагында табын кору. Әйтеп үтәргә кирәк, бу вазыйфа тулысынча Азалия һәм аның әнисе өстендә. Алар моның өчен махсус әзерләнеп баралар. Кышын ауга барсалар, җәй көне балык тоталар. Бу юлы Азалия табышсыз кайткан. Әмма пыяла бутылкаларга гына булса да мылтыктан аткан. Практика һәрхәлдә кирәк бит инде, дип елмайды җырчы кыз. Тирә-якта егетләр күп, тик нинди шуның файда? Күңелем җилкенеп китә, улы уйнаса гармунда. Сандугачлар бушка сайрый, синең көймай җаныма. Сагышым басырга барам, гармунча абыема. Уйна әле сыздырып, яшь йөрәкне кыздырып, уйна абый, уйна көен барсынын да уздырып. Уйна әле сыздырып, яшь йөрәкне кыздырып, уйна абый, уйна көен, уйна син сыздырып. Күптән түгел Татарстанның халык артисты Габделфәт Сафин үзенең туган көнен билгеләп үтте. Җырчы гомер бәйрәмен затлы рестораннарның берсендә уздырган дип уйлаучыларны шаккаттырыйм әле. Габделфәт абый туган көнен бакчада уздырган. Анда ул ун миләш, 17 эрбет агачы, ике юкә, ике имән, өч ылыс агачы һәм куаклар утыртып үзен шатландырган. Кич белән агач утырту эшләрен тәмамлагач, якын туганнары белән түгәрәк өстәл артында гармунга җырлап бәйрәм иткәннәр. Бүләкләргә килгәндә, Габделфәт абыйның алырга исе китми. Аның өчен иң мөһиме, туганнарының янәшәдә булуы. Безнең команда Габделфәт Сафинны туган көне белән чын күңелдән котлый һәм иң изге теләкләр теләп кала. Бездә җырлар бетә торган түгел, Җилкәбезгә кошлар кундырабыз. Күңелебез тулы моңнар белән, Тотынабыз икән, булдырабыз. Күңелебез тулы моңнар белән, Тотынабыз икән, булдырабыз. Бездә икмәк бетә торган түгел, Шушы куллар белән уңдырабыз. Җиң сызганып бисмилланы әйтеп, Тотынабыз икән, булдырабыз. Җиң сызганып бисмилланы әйтеп, Тотынабыз икән, булдырабыз. Хатын-кыз өчен иң зур бәхет әни булуда диләр. Җырчы Лилия Хәйруллинаның бәхете икеләтә артты. Чөнки 9 октябрьдә аның икенче сабые дөньяга аваз салды. Баланың авырлыгы 3 килограммга якын, буе 50 сантиметр. Икебез дә исән-сау, Аллага шөкер. Балабызга иремнең тәкъдиме белән Мөнир дип исем кушырга уйлыйбыз, дип уртаклашты бәхетле әни. Лилиянең яшь ярымлык улы Кәрим дә энекәш тууына бик шат. Шоу-без тапшыруы командасы аларның шатлыгын уртаклаша. Лилиягә һәм аның гаиләсенә исәнлек-саулык, озын гомер, бәхет-шатлыклар теләп кала. Бирмә мине беркемгә дә, Калканым бу яусау. Мәхәббәтне бүлгәләргә Беркемнең дә хакы юк. Тибрәт сөю бишегендә Күңел сазларың белән Бәйлә мине йөрәгеңә Кайнар назларың белән. Алдагы яңалык Мәликәнең иҗатын яратучылар өчен. Татар эстрадасында популяр булган җырчы кыз урысча да яхшы җырлавын исбатлады. Мәликә Главная сцена телевизион проектында Игорь Сарухановның Скрипка леса җырын башкарып барысын да таң калдырды. Жюри составында утыручы Михаил Боярский, Валерий Леонтьев, Диана Арбенина һәм Владимир Пресняков Мәликәнең осталыгын һәм тавышын югары бәяләделәр. Пресняков хәтта шаярып җырчының сихерчегә тиңләде һәм җыр тыңлаган вакытта зур хисләр кичереп елап алуын да яшереп тормады. Мәликәнең иҗат юлында бары тик уңышлар гына теләп калабыз. Тик яратуың диңгез дулкыныдай, Учагымнан очкан ялкыннардай, Ул күтәрелә җаным түренә, Һәм яңа җырым туа күңелдән. Тик яратуың диңгез дулкыныдай, Учагымнан очкан ялкыннардай, Ул күтәрелә җаным түренә, Һәм яңа җырым туа күңелдән. Ринат Рахматуллин каты авырый. 23 сентябрь көнне җылы яклардан ял итеп кайтканнан соң, җырчыны ашыгыч ярдәм белән реанимациягә алып китергә мәҗбүр булганнар. Җырчыга пневмония диагнозы куйганнар. Җылы якта кондиционер астында күп вакыт үткәрү сәбәпле, үпкәләренә салкын тигән. Күптән түгел Ринат реанимациядән чыккан, дәвалану өйдә дәвам итә. Хәзерге вакытта җырчының концертлары башка даталарга күчерелә. Җырчы зарыгып көткән тамашачылар алдында гафу үтенә һәм тиздән очрашырбыз дип ышандыра. Без бары тик Ринатка исәнлек-саулык телибез һәм тиздән савыгыр дигән өметтә калабыз. Сихерле әкияттән килгән яшьлегем язы, Күңелемдә минем һаман сиңа булган бар назы. Тормыш юлы сикелтәле, сынаулары күп аның. Синең көчле мәхәббәтең көч бирә миңа, җаным. Чакыр гына мине, чыгам зур юлларга, Сиңа булган хисләрне салам шушы җырларга, салам шушы җырларга. Чакыр гына мине, чыгам зур юлларга, Сиңа булган хисләрне салам шушы җырларга, салам шушы җырларга. Болай да зифа буйлы җырчы Вероника үз фигурасы өстендә эшли башлаган. Тренировкаларны калдырмыйча, персональ тренер белән физик күнегүләр эшли. Туклану режимына да зур игътибар бирә. Хәзер ул бары тик файдалы һәм сыйфатлы ризык кына ашый. Әмма ләкин Верониканың тыгыз графигы булу сәбәпле, мондый ризыкларны пешерергә вакыты юк. Вероника бу ситуациядән чара тапкан. Кыз тәмле һәм сыйфатлы ризыкларны интернет аша заказ биреп кабул итә. Хәзер файдалы ризыклар әзерли торган махсус компанияләр бик күп. Шуларның берсеннән Вероника үзенә иртәнге, көндезге һәм кичке ашны заказ бирә икән. Җырчы кыз ризыклар белән бик канәгать. Фигурымда да үзгәрешләр сизәм, ди. Тамашачылар, көтегез. Тиздән Верониканы бөтенләй танып булмаячак. Ул тагын да матуррак һәм гүзәлрәк булачак. Күз явыгызны ала алмаячаксыз. Бу төндә яшь йөрәгем хискә чумадыр. Хыяллар якты киләчәк, ерак тоеладыр. Син ялгышма, зур мәхәббәт дөньяда бар ул. Борчуларны, үпкәләрне үткән көндә калдыр. Аның белән күперләрне җиңеп чыгала яннарыңда. Ул булмаса, җилгә тарала. Эстраданың серле яшь җырчысы Индива үзенең шәхси тормышы турында сөйләргә яратмый. Ләкин без аның турында икенче яңалык белдек. Индива үзенә ак төстәге внедорожник Kia Sportage машинасы алган дип игълан итә Интертат сайты. Бу автомобиль Индиваның икенче машинасы. Руль артында утырган хатын-кызларны граната тоткан маймыл белән чагыштыручылар өчен әйтеп үтәргә кирәк, җырчының юлда йөрү тәҗрибәсенә шактый. Индива машинада дүрт елдан артык җилдертә. Индивага ак юллар, уңышлар, светофорда яшел утлар янып торуын телибез. Бәлки гөл булып, хуш исле гөл булып үсәрмен мин. Бәхеткә төреп, җылы сулар сибеп үстер мине. Күбәләк булып, кулларыңа кунып уйнармын мин. Син генә зинһар миңа тимә, канатларың каерылыр кинәт. Сөю җепләре хыял өметемә үргән, серләремне белә тылсымлы чишмә. Янына килеп, аңа күз яшьләремне түгәм. Җепләре сүтелә, җепләре сүтелә, җепләре сүтелә. Татар халкына рок-музыка якын түгел дип уйлаучыларга Ринат Гилфанов җавабын кайтара. Рок-музыка өчен бар җирдә дә урын бар. Шуны дәлилләп җырчы 26 ноябрь көнне Корстонда, Жужу ресторанында үзенең Ак яңа юлдан дигән тәкъдим итү кичәсен үткәрәчәк. Күрми калмагыз! Бары тик сезнең өчен бу кичәдә ул яңа җырлар башкараячак. Аерып үтергә кирәк, кичәдә бары тик тере музыка яңгыраячак. Корстон Жужу рестораны кичке сәгать 10. Килегез, кызык булачак! Вакыт чакыра сине мине зур эшләргә, зур үрләргә. Син беләсең, акыл кирәкми. Җимерергә, юкка чыгарга. Юк, дип әйтмә миңа. Юк, дип әйтмә миңа. Юк, дип әйтмә миңа. Икеләнергә бер дә вакыт юк. Татар җыры 2015 халыкара эстрада фестиваленең номинацияләре белән танышуыбызны дәвам итик. 16 еллык тарихы булган фестивальнең иң дәртле һәм алыштыргысыз номинациясе ул, әлбәттә, иң яхшы танцеваль проект. Быел бу исемгә кызлар арасында Син минем җаным җыры белән Лилия Гиматдинова, Яратсаң ярат җыры белән Индива, Көнләшмә җаным җыры белән Вероника Кузнецова дәгъва кылса, егетләр арасында Әйдә биергә җыры белән Мөнир Рахмаев, Елама, ярсыма җыры белән Радик Юльякшин, Кайнар кочагымда җыры белән Ранил Нуриев көч сынаша. Кем бу номинациядә Алтын барс сыны белән бүләкләнәчәк икәнен 19 декабрьдә белербез. Билетлар сатуда алып өлгер. Белешмәләр өчен телефон 5 196 196. Шоу-біз тапшыруның гадәте буенча һәр атна саен без сезгә премьералар тәкъдим итәбез. Без стабильлек яклы. Димәк, гадәт буенча гадәти булмаган клипны каршы алабыз. Көтепләрле аласың, шатланыплар каласың. Теләкләрнең бәйләмен, туган көнең бәйрәмен. Туган көн ул бүләкләр һәм канатлы теләкләр. Насыйп булсын, насыйп булсын бәхетле киләчәкләр. Туган көн ул бүләкләр һәм канатлы теләкләр. Насыйп булсын, насыйп булсын бәхетле киләчәкләр. Якты хис күңелеңдә, бәйрәм туган көнеңдә, дус туган якыннарың котлый сине ул көндә. Туган көн ул бүләкләр һәм канатлы теләкләр. Насыйп булсын, насыйп булсын бәхетле киләчәкләр. Туган көн ул бүләкләр һәм канатлы теләкләр. Насыйп булсын, насыйп булсын бәхетле киләчәкләр. Шатланып яшә әле, яшәндә яшьнә әле. Җырлап биеп күңел ачык, күңелнең шундый мәле. Туган көн ул бүләкләр һәм канатлы теләкләр. Насыйп булсын, насыйп булсын бәхетле киләчәкләр. Туган көн ул бүләкләр һәм канатлы теләкләр. Насыйп булсын, насыйп булсын бәхетле киләчәкләр. Торт! Ей! Көтепләрлә аласың, шатланыплар аласың, Теләкләрнең бәйләмен, туган көннең бәйрәмен. Туган көн ул бүләкләр һәм канатлы теләкләр. Насыйп булсын, насыйп булсын бәхетле киләчәкләр. Туган көн ул бүләкләр һәм канатлы теләкләр. Насыйп булсын, насыйп булсын бәхетле киләчәкләр. Насыйп булсын, насыйп булсын бәхетле киләчәкләр. Бәхетле киләчәкләр. Hey! Сәлам дуслар, шоу-біз тапшыруының бүгенге кунагы беркайчан да гашыйк булмыйм дип ант итүче егет, яшь һәм инде автор башкаручы Ленар Яшин. Без аның бүгенге хыялын чынга ашырачакбыз. Ул бүген бездә шо, э, скейтбордта йөрергә өйрәнәчәк. Әйдәгез әле моннан нәрсә килеп чыкканын бергәләп карыйбыз. Ленар, әйдә скейтбордтан әзрәк кенә аерылып торабыз һәм инде синең белән кечкенә генә әңгәмә уздырабыз. Беренче соравым синең образыңа кагылышлы, сәхнә образыңа киләбез. Син бит татар эстрадасында башка стильдә җырлый торган егет. Менә шул җырларны үзең дә иҗат иткәнеңне беләм. Җырларыңны каян уйлап чыгарасың? Бу синең тормышыңдагы тәҗрибә белән ясалган җырлармы? Җырларга килгәндә, мин әйтә алмыйм менә. Каяндыр килеп чыга ул. Башка каяндыр килә, аха, менә мондыйрак җыр язарга килә, кирәк икән дип. Һәм шундыйрак җыр язасың. Бу беренче вариант. Икенче вариант үзеннән үзе чыга. Утырасың баскалап, инструментта чыга, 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 исра текстны язып барасың, шунда ук музыкасына менә шулай иттереп чыга. Мин әйтә алмыйм, мин каян чыга, ул каяндыр килә, чыга, шулай. Кызың кайсы яклардан? Исеме ничек? Әйтеп уз әле. Кызым Илүзә исемле, ул Азнакай ягыннан, Азнакайның үзеннән. Казанда укый, Казанда тора. Кызың белән ничә ел инде сез очрашасыз? Бер ел ул, бер ел булып җитми әле, ярты елдан узды инде. Синең кызыңа ошаган иң зур бүләкне әйтеп уз әле безгә. Аның туган көненә мин багышлап яздым җыр һәм төшердем шундый кечкенә генә клип дип әйтик. Һәм мин аны сәгать төнге 12 тулуга аның туган көненә җибәрдем шул клипны. Ул җылый-җылый караган. Ә, Ленар, ә үзеңне сәер кеше дип әйтә аласыңмы син? Әйе. Нәрсәдә, нәрсәдә чагыла соң синең, синең э, сәер булуың? Мин иҗат кешесе дип әйтик. Мин бөтенесен дә якын йөрәгемә алам. Мин бөтенесен дә тонко чувствую дип әйтик русча әйткәндә. Чөнки алай булмаса мин яза алмас идем җырлар, мин яза алмас идем шигырьләр, аны бит инде бераз мондыйрак булырга кирәктер, тоя белергә. Менә, Ленар, Яшен дип әйтәбез сиңа. Үзеңнең псевдонимың да бар, тәхәллүсең инде татарча. Нигә Яшен? Нигә сайладың менә бу э, псевдонимны? Ничек булды менә сөйлим. Артист, то есть нәрсәгә артист? Җырлар язасы килә башлады, җырлар яза башладым. Берәнди исем кирәк бит инде. Фамилия читкә куеп торабыз. Ленар, Ленар, Ленар кызык түгел. Һәм мин софт татарча бер берәрсә кирәк икән дип уйлый башладым инде. Булды анда төрле-төрле вариантлар дип әйтик. Һәм нигәдер минем күз алдына килде авылдагы авылны яратам бит инде мин. Агачлар үсеп утыра таллык бездә анда. Нигәдер шуның күз алдыма килде дә, килде, күз алдыма килде ничек болытлар күкрәп анда килә, яшенләп, яшенләп. Менә мин әйтәм, яшен, саф татарча, кызык. Җырларыңда э, рэп э, элементлары да бар, хип-хоп элементлары да бар дип әйтергә була. Бу син үзең гомумән алганда нинди стиль дип атар идең менә үзеңнең җырларыңны? Минем стиль ягына караганда ул аерым бер стиль дип әйтеп булмый аны, аерым бер жанр дип. Ул тегеннән дә бераз бар, моннан да бераз, моннан да бераз бар һәм уртак итеп әйткәндә, ул яшьләрчә. Һәм мин үземне автор-башкаручы дип куштырнак эченә тыгып куям дагын, менә булды. Димәк, белмим, язам да язам мин. Кешегә ошый, димәк, нәрсәгә аны бер стиль дип, нидер дип әйтергә. Фанатларың күпме? ВКонтакте э, язалармы һәм инде телефоныңа бәлки сиңа шалтыраталармы? Һәр очракта да Аллага шөкер дип җавап бирергә кирәк. Алар бар. Алар күп дип әйтү мактан, мактанган шикеллерәк була. Алар бар һәм мин аларны яратам, мин бик тә шат. Язалар, шалтыраталар. Ну, шалтыратар беләсезме? Яратам мин, когда кеше шалтырата һәм сөйләшә. Ә була шундый очраклар шалтыратар, я шыкылдыйлар, нәрсә, ә син чыннан да яшеме, ә син чыннан да Ленар, менә андый очраклар да була. Менә, әй, менә ансы, менә ачуны чыгара. Андый вакытта кешене инде бер шалтыраткач, ниткәч, сөйләшмәгәч, черный спискка тыгып куярга мәҗбүр буласың инде, гел борчыйлар, нитәр. Ленар, менә монда әңгәмәне туктатып торырбыз һәм инде сине тагын скейтбордта йөрергә җибәрәм. Әйдә, үзеңнең хыялыңны тагын чынга ашыр. Уңышлар сиңа! Дуслар, Ленарның кәефе төште, аның бармагы бераз генә җәрәхәтләнде. Сынгандыр дип тә уйлый ул, ләкин Ленар сынган дип уйлыйсы килми минем. Юк, сызлуы бик каты сызлый. Ленар, артистларның аларны яратмый торган һәм инде аларга ачулары килгән кешеләр була. Синең арада да синең дошманнарың бармы? Алар бик күп дип әйтик. Мин шаккатам андый кешеләргә. Ничек шундый булып болай кешегә начарлык теләү, кешегә көнч, көнчеләнү, завидовать итү. Нишләтәсең инде? Бар инде, бар инде алар. Кем кемгәдер тәрбия җитеп бетмәгән дә, минем безнең минем гаебем юк бит инде анда. Ә менә Ленарны кая очратырга мөмкин? Нинди кая киенәсең? Нинди э, үзәкләрдә буласың, сәүдә үзәкләрендә? Күбесенчә мин йөрергә яратам пархауста. Мин киләм, нигәдер мин күңел анда тарта. Шулай кибетләрен дигәндә бернинди артык кыйбат кибетләр дә түгел инде анда. Шулай ук нәрсәне кигән шул H&M, Bershka яшьләр нәрсәне кигән шул инде. Шунда мин сәхнәгә чыгып китәм, минем бит андый ничек дип әйтим, сәхнә киеменә дә генә андый ни юк. Яшьләр, яшьләрчә. Ә менә сәхнә киемнәренә килгәндә, үзең сайлап, үзең киенәсең, димәк. Синең стилистың юкмы? Юк, стилистым юк. Ну, хәзер стилистка килгәндә, кыз карый башлады. Юк, моны кимә әле син, менә алайрак киен әле дип. Юк, турырак йөр әле син, әнә шулайрак. Ә синең кумирларың бармы соң? Бар, минем тормышымда шундый кешеләр, менә аларга киләсең, аласың алардан совет сорыйсың, алар менә сине дөрес дөрес юлга бераз бастыралар, менә бар минем менә шундый бик алар бик тә мудрый кешеләр, алар берничә генә минем, мин аларга менә киләм һәм мин аларга менә сокланам мин андый кешеләргә. Менә бәлки кумир да буладыр инде, менә аларның уйлый белүләренә, милләренә. Менә бар андый кешеләр. Ялганларга яратасыңмы? Ялганларга туры киләме сиңа үзеңә? Мин яратам. Просто дөресен әйтеп, анда ялганлап, ни итеп тегеләп, андый нәрсә яратмыйм. Но кызганычка каршы тормышта ялганларга туры килә дип әйтик менә. Аны үсә-үсә аңлыйсың, күрәсең бит инде. Ленар, син нинди гаиләдә үстең һәм нинди тәрбия алдың? Э, мин үстем гаиләдә, әйтик, әтисез. Әти башта бар иде ул, килеп китә иде мине, айга бер-ике сәгатькә. Мин әти җитмәде инде. Әни белән әти, әни әти аны әзгә генә бирә иде. Шулай ук әти кешенең ни әйберен күреп үсмәдем мин. Кызганычка каршы, тормышта яши башлагач, күп нәрсә аңлыйсың. Үзеңнең ошибкалар аркасында, мәсәлән, әгәр дә уйлап куясың, әти кеше булган булса, ул син белеп торыр идең һәм ул ошибканы эшләмәгән булыр идең, өйрәткән булса инде. Ә болай мине әни тәрбияләде, әни үстерә мине. Ленар, менә күптән түгел генә әле син, ә, синең турында яңалык чыкты. Мунча төзеп төзисең дигәннәр. Төзеп бетердеңме әле син аны? Әйе, Аллага шөкер. Мунча төзеп бетердем мин дип мин үзем салмадым, я шулай ук әни инде аны салды. Әни бөтенесендә семьяда әни, әни генә булгач. Мин шулай ук киләр эшчеләр, мин алардан соң калган эшләрне алар белән эшләп, менә шулай итеп җәй буе минем шулай итеп мунча салдык, гараж салдык без. Хәзер инде чабынып мунча керә башладың, димәк. Әлбәттә, шундый рәхәт, шундый менә үзең эшләп ниткәннән соң күз алдына килеп утырасың, монда бер нәрсә юк ич әле дип, кара, моны моны эшләдем бит, моны эшләдем бит дип. Дуслар, бүген бездә кунакта яшь автор башкаручы Ленар Яшин иде һәм без аның белән бергәләп бүген скейтбордта йөрергә өйрәндек. Алайса, Ленар, әйдә хәзер синең белән саубуллашабыз. Исән сау булыгыз, сау булыгыз, ләкин мин бу кул белән йөри алмыйм. Әйдә бу кул белән шау. Әйдә алмаштырабыз. Опа! Сау булыгыз, сау булыгыз. ТМСВ каналын карагыз. Шуның белән бүгенгә яңалыклар тәмам. Моңаймагыз! Тапшыру бетү белән без бары тик сезнең өчен икенче яңалыкларны туплый башлыйбыз. Күрми калма, һәр якшәмбе кичке сигездә Шоу-біз тапшыруы сезнең зәңгәр экраннар алдында көтеп кала. Шулай ук сез безнең ВКонтакте социаль төркемебездә һәм Инстаграм челтәрләрендә яңалыкларны күзәтә аласыз. Әлегә саубуллашабыз, исән-имин булыгыз!